Кояш та чыкты бит монда. Кояш бер чыга, бер керә, бер булыт каплый, бер аяз. Таң кирип китте. Кызык инде монда. Телефонны зарядкага коясы бераз, бер 10 минут булса да 36% калды. Монда мәчет бар. Шунда кирип чыгып карыйм әле хәзер. Бәлки куйдырырлар. Улытауның очышындадыр инде җәмәгать. Иң бик ноктасы шулдыр дип уйлыйм. Ну анда менеп җиткәнче, анда менеп әллә ни күренми. Анда да шулай ук туман. Шуңа күрә анда менүнең бер мәгънәсе юк инде. Җәмәгать бу ниндидер ташландык мәчеткә охшаган. Кешесе дә юк ахрысы. Эченә кирип тормыйм, мин сталкер түгел. Андый омтылышларым юк. Бер дә ышаныч юк әле монда, братан. Ләкин ул азан әйтте. Азанын ишеттем мин аның. Ләкин кешесе күренми алай. Шуңа карамасаң уты яна. Менә бу отельнең ичендә утлар эшли. Ягъни анда кеше бар. Кеше бар дигән сүз инде бәлки ремонт ясыйлардыр. Бәлки яшиләрдер. Ягъни цивилизацион бөтенләй юк түгел. Җәмәгать һич булмаса дрон бәтәрәеннән зарядка бирәчәкмен телефонга. Бер 66% тутыра ала ул. Һәр аска таба юл тотабыз. Алла теләсә, исән сау төшүп җитәргә тиешбез. Сез уңайыннан менә жандармы менә монда. Ара бире бөтенләй өметеңне югалтсаң, шунда килеп мөрәҗәгать итсәң була инде. Монда аңлавымча җәмәгать бездәге кебек түгел. Монда чынлап та проблемаң белән килеп була. Һәм сине аның өчен жазага тартмаячаклар. Проблемаңны хәл итәчәкләр дип уйлыйм мин. Тешләмин аралар ди, бар гына ди. Ышанмыйм. Этләргә ышанычым юк. Менә җәмәгать миннән 300 лира сораган кеше. 300 лира. Менеп төшкән өчен. Кит моннан. Мин монда уйлап куйдым әле. Монда һич югы самокат булса да булсын, басып кына төшүп китәргә. Вәт уңайлы булыр, вәт җайлы булыр, вәт рәхәт булыр. Барды. Мен бит әйткәнем, берәр инде самокат булса шәп булыр иде, әйме? Мен самокат түгел, машина туры келди. Җәмәгать мин моны ничек эшләгәнен белмим, мин моны аңлый алмыйм. Ләкин гел шулай. Менә бөтен дуаларым кабул була. Мин моңа исләрем китә, белмим ничек шулайдыр ул. Бурсага тагын бер бал. Мотор шестерка, әйме? Бер дигән. Хәзер бер кая кирип, бер ашап чыгасы. Бар менә монда кирербез мөгәен. Ошадым, телефонның зарядкасын тутырдым. Акчадан котылдым. Кәйфләр күтәрелеп китте тагын да. Булды. Һәр кайда булса барып кәйфне төшерергә кирәк. Сәгать 15:42. Безгә мөгәен кайту юлына таба чыгарга кирәктер инде. Һәр метрога утырып иң соңгы станциясына хәтле барыргадыр. Һәм андан нарысын бер нинди маршруткага утырып китәргә. Сез уңайына бәлки автобуста йөридер әле. Минем монда Бурса картам бар хәзер. Мажорик, Истанбул картам бар, Бурса картам бар. Иске шәһәргә барсаң, анда иске шәһәр карты бирерләр инде миңа. Сувенирлар җыеп чыгам инде чистый. Теге утыртучыны сөйләмәдем бит әле мин җәмәгать. Шулай юлдан барамаймы, беркемгә бер нәрсә әйтмим. Килтер генә төшеп барам. Машина килеп туктады да ахырта инде. Борылып карыйм, утыр ди. Мәйтәм утырам. Проблем түгел. Утырдым, кая барасың ди. Нәрсә эшләп йөрисең ди. Каякларны кыс инде. Менә шундый гади сораулар инде, гелләгечә инде. Сөйләшә, аска хәтле илтеп куйдым мин сиңа әйтим. Әйтәм, монда аюлар бар дип әйттеләр миңа. О, ди, мондалар ди, күп ди. Аюлар бар ди, бүреләр бар ди, төлкеләр бар ди, кабаннар бар ди, бөтенесе дә бар ди. Әйтәм, шәп икән. Полный фарш. Әйтәм, кайсы тәмлерәк. Юморны аңламады бераз. Менә минем бик юморист икәнне бөтенегез дә беләсез. Тупой юмор кирәк булса, мин гел монда. Җәмәгать, гелләгечә Аллаһ питтах инде мин әйме. Дөрес җирдә төшеп калмадым. Гомумән мин Муданьяга барып эләгергә тиешем. Ләкин миңа Муданья кирәкми. Миңа менә мондагы Идо лиманы кирәк, порты. Ул кайдадыр теге якларда.
Нормально. Әлі вақытында аңладым, вақытында түшіп қалдым, шулай дейік. Бүтілей Муданияға кетіп бармадым. 5-6 километр барасы түгіл. Сағат 16-да 45, 1 сағатта 15 минут вақытым бар. Шуңа көрі барып жетішірмін деп ойлаймын. Әлі шей ішерге дәл көрәшекмін. Дневник мұсылманиныға сәлем. Ол да қайдадыр бұтереді. Мұнда түгіл тігіндерек Муданияның өзінде. Мұнда серек көрінгәлі болса керек. Жил енді мұнда. Исәнмесің сен? Исән. Үлі кебек йоклап ята қаралы. Сілкінмейді. Пофиг вообще. Абсолютно. Бір нәрседен қорқу жоқ. Жаңа бүтінізі айтайынды. Сыйпама тілесен деп пісілерін, ұран пісілерін шайық тұрасың. Ширлейсің, өлесің, қатасың дейлер. Сиден сыйпайым, мітті сыйпайым. Исән, бітлемейдім қатты. Мұнда камерада көрінмейдір енді ол. Ләкин әнәтігінде жел генераторлар әйлене. Алар мұнда да бар. Алар әнәтігінде тау башында да бар. Бұлды жамағат. Ешерге бола. Андағысын су ішесі келіп, мен білем. Соңа көре суды алдым әлі мұнда. Түріктердің туңдырмасының проблемасы ол бик тезері. Бик тез. Мен көресің мұнда аға. Аша білгіре алмайсың. Тек шыбыр-шыбыр тамып, іштен шығып бітейін ол. Нихаят өзіміздің колхозымызға барып ерештім жәмәғат. Қарағаныңыз үшін рәхмәт әйме, біріншіден. Екіншіден жәмәғат, лайк қойығыз, хешшіксіз. Һәм бұл видеоны дусларыңызға жіберіңіз. Бұл видеоны алға әттер әйме. YouTube алгоритмнары біраз ғана болса да эшлей башлый. Һәм бүтән кешеләргә дә күрсәтә, төртә. Шуңа күрә шундый хәлләр жәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм үзегезне саклагыз, әйме.